Assalamu alaykum do'stlar. Bugungi әкиятimiz бик татлы һәм дә инде бик матур. Аның турында бераз сөйләшеп алыйк әле. Бүгенге әкиятебездә Тон-Тон белән Пон-Пон була. Алар бер яхшы эш башкарачаклар. Икесе дә алар бик булдыклы дуслар. Берсе инде аның бик оялчан һәм тыйнак була. Икенчесе аңа дәрт, кыюлык өстәп торачак. Әйдә булай эшлә, әйдә тегеләй эшлә дип әйтәчәк. Шуңа да әкиятебез бик күңелле тәмамланачак. Пон-Пон белән Тон-Тон тормышында ниләр булганын дуслар, бергәләп күзәтик. Ялтыр-ялтыр килгән, сыртында топлары булган берәү яшәгән ди. Исеме Пон-Пон булган. Ул тирә-юньдә курка гына чапкан. Вакытта җырлар җырлаган. Ләкин җырларын башка берәүләр ишетүен теләмәгән. Пон-Пон була исемем, гыйзеп дөнья күзлимен. Алма эшем һәр вакыт кырт-кырт кытырдатып. Бер көнне Пон-Понның бу җырын аю баласы Тон-Тон ишетеп алды. Синең нинди матур тавышың? Тагын да җырлап күрсәт әле. Пон-Пон каршы килеп, башын ике якка чайкады. Юк! Тон-Тон гаҗәпләнде. Нигә? Чөнки мин җырлый алмыйм. Әле генә җырлый идең бит. Әйе, җырладым. Чөнки тирә-ягымда беркем дә юк иде. Башка һөнәрләрең бармы соң? Вакыт, шигырь дә язам. Тон-Тон шатланып. Бу бик әйбәт. Атна ахырында шигырь ярышы узачак. Син дә һичшиксез катнашырсың. Пон-Пон каршы килде. Катнаша алмыйм. Мин бик уялам. Җиңелермен. Тон-Тон көлемсерәде. Син шигыреңне укыганда мин яныңда торырмын. Тон-Тон башка күндереп тормады. Ярар, үзең кара, ләкин кире уйласаң, якшәмбе көнне зур чинар агачы янына кил. Ярыймы? Шулай итеп, Тон-Тон белән Пон-Пон саубуллаштылар. Көннәр үтте, ярыш көне килеп җитте. Чинар агачы янына беренче булып Тон-Тон килде. Ул шигырь тыңларга ярата иде. Бираздан барысы да җыелып бетте. Чинар агачы янында әз генә дә буш урын калмады. Шагыйрь хайваннар чиратлашып шигырьләрен укый башладылар. Сәхнәгә беренче булып Ташбака чыкты. Озын шигырен укыды. Икенче булып Ябалак чыкты. Күзлекләрен киде. Тырыша шигырен укыды. Аннан соң Бака килде. Аның да шигыре бик начар түгел иде. Ләкин аның каты тавышы колакларны йыртты. Аның артыннан калын тавышы белән Арыслан шигырен укыды. Ахырда барысы да ярышның нәтиҗәсен көтә башлады. Шул вакытта башка бер кызыклы нәрсә булды. Бик матур бер тавыш ишетелде. Берсе шигырь укый башлады. Бөтенесе дә шигырь укучыны күрергә теләделәр. Ләкин сәхнәдә беркем дә юк иде. Шигырь укучы күренмәде. Шигырь беткәч, күренмәгән шагыйрьне аяк-үрә басып алкышладылар. Шагыйрь агачның артыннан әкрен генә башын чыгарды. Тон-Тонны күреп, кул булгады да яңадан качты. Шигырен укучы шагыйрь Пон-Пон иде. Ул ярышта беренчелекне алды. Бөтенесе аны котларга теләде. Ләкин ул ничек тыныч кына килде, шулай тавышсыз-тынсыз гына өенә кайтып та китте. Берничә көннән соң Тон-Тон Пон-Понның хәлен белергә килде. Бер көнне алар бергәләп иң яхшы шигырьләрне сайлап алдылар һәм урмандагы нәфис тавышлы сандугач янына киттеләр. Шигырьләрне аңа укыдылар. Нинди матур шигырьләр! Диде һәм таңга кадәр йокламыйча Пон-Понның шигырьләрен кабатлады.
дуслар, күргәнебезчә, Пон-Пон бераз уялчан иде. Нәрсә булды? Әйе, аның дусты Тон-Тон аңа дәрт, кыюлык өстәп торды. Кай вакыт біз кыюлык өстәүчеләргә бик мохтаҗ булабыз. Ә инде кай вакыт үзебезгә ярдәм итәргә кирәк. Тон-Тон кебек дуслар һәр вакыт яныгызда булсын. Шуның белән дуслар әкиятләр иле тапшыруы ахырына якынлашты. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.